Республика районнарында муниципаль совет сессияләре дәвам итә. Халык ышанычлылары башкарылган эшләр турында хисап тота. Дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин узган атнада Әлмәттә, Бөгелмәдә, Мөслимдә һәм Яшел Үзәндә булды. Тулырак парламент хәбәрләрендә сүзне коллегам Алия Галиуллинага бирәм. Җыелышларга кадәр ул социаль объектларны ачуда катнашты, җитештерү өлкәсендәге яңалыклар белән танышты. Депутатларга җирле икътисадның ничек үсүе, республика агросәнәгать рейтингында төбәкнең нинди урында торуына кагылган сорауларга җавап бирергә туры килде. Әлмәт һәм Бөгелмәдә узган сессияларда Фәрит Мөхәммәтшин социаль объектларны ачуда катнашты. Парламент җитәкчесенә нефть сәнәгате өчен җиһазлар җитештерә торган предприятияне тәкъдим иттеләр. Узган ел нәтиҗәләре буенча республика рейтингында район 26 урыннан 23 урынга күтәрелгән. Медицина хезмәте күрсәтү темасында читләтеп үтмәделәр. Игътибар белән тыңладым һәм шатланып утырдым. Әлмәттә дә, аерым алганда менә Бөгелмәдә дә күп кенә мәсьәләне шушы үткән 21 елда нәтиҗәле уңай хәл итеп районның дәрәҗәсен күтәрделәр. Район үзәгенең 300 еллыгы бөтен Россия сабан туе уздырылды. Максатчан программаларны үтәүдә актив катнаштылар. Мөслим район советы сессиясендә парламент рәисе төзекләндерелгән балалар сәнгать мәктәбендә чәчү комплекслары җитештерү буенча республикадагы иң зур заводта булды. Балалар сәнгать мәктәбе капиталь ремонттан соң ачылды. Кыллы һәм халык уен кораллары белән җиһазландырылган вокал, театр сәнгате бүлекләре эшли. Мөслимнең сәләтле балалары тагын үзләренең талантларын күрсәтергә әзер. Фәрит Мөхәммәтшинне балалар сәнгать мәктәбе генә түгел, агромастер җитештерү компаниясының масштабы да гаҗәпләндерде. Элеккеге авыл хуҗалыгы техникасы мәйданнарында чәчү комплекслары, культиваторлар, тәгәрмәчле тракторлар җитештерү буенча заманча завод эшли. Европадагы конкурентларыннан калышмас өчен яңа җиһазлар, роботлаштырылган эретеп ябыштыру комплексларын кулланалар. Продукцияны республикадан читтә дә, якын чит илләрдә дә саталар. Узган ел район өчен Мөслимнең 300 еллыгы һәм бөтен Россия авыл сабан туен үткәрү истәлекле булды. Сабан туенда төрле төбәкләрдән 35 меңнән артык кунак кабул иткәннәр. Эш йомгаклары киләчәккә планнар турында сессиядә фикер алыштылар. Сәнәгать һәм агросәнәгать муниципалитет икътисадының нигезен тәшкил итә. Авыл хуҗалыгында җитештерү буенча район республика рейтингында 14 урында. Утырышта иң яхшы агросәнәгать һәм социаль өлкә хезмәтчәннәренә югары исемнәр, тармак бүләкләре тапшырылды. Яшел Үзәндә шәһәрнең киләчәге яшьләр кулында дип саныйлар. Үсеп килүче буынга барлык шартларны да тудыралар. Порт яшьләр үзәге яшьләрнең иң яраткан урыннарының берсе. Капиталь ремонттан соң монда секциялар һәм түгәрәкләр, уку залы булган китапханә, социаль проектлар инкубаторы эшли. Инглиз телен студентлар да, яшь әниләр дә өйрәнә. Фәрит Мөхәммәтшин барысында карады. Медиа үзәк, табигый фәннәрне өйрәнү түгәрәкләре, сәламәтләндерү төркемнәре, репетициялар өчен заллар. Һәркем үзен күрсәтә яки үз талантын үстерә ала. Яшел Үзәндәге мәдәни үсеш үзәге әлегә төзелеш стадиясында, төзелешнең кызган чагы. Совет сессиясендә район икътисадын илкүләм проектларда һәм республика президенты программаларында катнашуны җентекләп тикшерделәр. Бу зур сәнәгать үзәге Горький исемендәге заводта 9 судно төзелгән. Сыйыкландырылган газда эшләүче пассажирлар суднолары да төзелә. Серго исемендәге һәм машина төзелеше заводлары уңышлы эшли. Биредә индустриаль парклар, сәнәгать мәйданчыклары эшли, резидентлар исемлеге артып тора. Фәрит Мөхәммәтшин дөрес юлны сайлауларын билгеләп үтте. Депутатларны кешеләр белән ешрак аралашырга өндәде. Путь выбран правильный, поддерживать малый и средний бизнес, предпринимателей и развивать вот эти индустриальные новые площадки. Я обращаюсь к депутатам, если к вам кто-то пришел, обратился письменно или устно, пожалуйста, не отворачивайтесь. Муниципаль совет сессиялары узган атнада республиканың башка районнарында да узды. Фәрит Мөхәммәтшин шулай ук Республика волейбол федерациясе президиумы утырышын үткәрде. Парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде.